Шулай дип, хөрмәтле телевизор караучылар, сез ТМ-ТV каналын карыйсыз һәм бездә Телекибет үзенең эшен дәвам итә. Соңгы елларда күп кенә ир-атлар алда булса шәш кыйлудан һәм шәш үсмәүдән интегән. Нәкъ менә бу чарадан без бүген котылырга дигән фикергә килдек. Сезгә уникаль товар бүлдермәгез мине. Товар тәкъдим итмәкчеләр, менә сөйләгез. Дөрестән дә бу бик зур проблема. Менә кайбер кешеләрнең ничәптер бу кремны кулланганнан соң крем бугай димме? Кремны үзләренә башларына сылап карарга куркалар, шуңа күрә күкрәкләрдән башлыйлар һәм бу крем бик каты эффект бирә дип ишеткәнем мин. Хәтта ир-атлар үзләрен сарыклар кебек хис итә башлый. Нәкъ менә бик каты үстерә ди. Үстерә, бик яхшы үстерә һәм нәкъ менә сезнең алдыгызда без бүген әлеге кремны үзебезнең өстебездә сынап карыйбыз. Чөнки күрәсез, минем чәчләрем бик кыска. Минем чәчләрем кыела, бик күп кыела. Гафу итегез, менә сезне бүлдерәм. Минем белгәнемчә, бу кремның да ике төрлесе бар. Берсе аның көндез йөртә торган, диме? Икенчесе аның кич йөртә торган. Кич йөртә торган крем. Кич белән чыгар алдыннан сылыйсың да куясың, ни бар шулай ишетәме? Бар, сылыйсың һәм синең чәчләрең кардинал рәвештә үзгәрә. Һәм бөтенләй икенче төрле прическа, бөтенләй икенче төрле чәч фактурасы барлыкка килә. Әйтегез әле, менә минем бер сорау бар. Әйтегез, ничә вакыт, күпме вакыт эчендә чәчләр үсә? Мизгелендә үк 5-6 секунд. 5-6 секунд. Димәк, без хәзер, бу безнең кара чәчләр өчен. Так, әйдә, кил. Сылагыз. Сылыйбыз. Карагыз, дуслар, 5-6 секунд сеңдереп сылагыз, сеңдереп сыласаң булай итәргә кирәк ди, әйбәт. Дуслар, әйтеп киткәнебезчә, бер мизгелдә 5-6 секунд эчендә чәчләр үсәргә тиеш һәм әйдәгез бергә карап карыйк, нәрсә килеп чыкты микән? Эффект. Күргәнегезчә, егетләр, күргәнегезчә, апалар, абыйлар, телевизор караучылар, карагыз, чәчем кыска гына иде һәм берничә мизгел эчендә ул ниндигә үрелде. Бу бит вообще менә әгәрдә бу кремның исеме дә вообще дип атала. Вообще кремның төнгө көндез йөри торганда әйдәгез шулай алысы минем кулларымда һәм мин аны хәзер Айрат әфәнде Ильясовның чәчләрендә сынап карашмын. Миңа озынрак кирәк, озынрак булсын. Озынрак, сезгә озынрак. Так, сезгә нинди ак төс була, гафу итегез, ләкин бу агарта торганда крем шуңа күрә борчылмагыз, әгәр дә чәчегезнең төсе үзгәрә икән бераз гына, әйме? Сез бердә борчылмагыз. Кыска гына мизгел, 5-6 секунд. Хәзер Айрат әфәнде Ильясовның чәчләре кардинал рәвештә икенче төс һәм икенче төс менә алачак. Һәм сез аны бергә безнең белән онлайн турыдан-туры эфирда күрә һәм күзәтә алачаксыз. Бар тик уникаль крем. Бу көндезге крем. Шушы булдымы? Көндезге кремыгыз. Бик матур. Моның хәзер килешә. Бәгезгә туры килеп тора. Нигә дипсез моны? Моның хәзер чәч үскәне юк иде әле беркайчан да, дуслар. Шуңа күрә дөрестән дә әгәр дә сезнең шундый проблема бар икән, чәче үз-үзенә икән, диме? Шушы кремнарны тиз генә сатып алырга ашыгыз. Крем вообще. Крем вообще дневной. Бәйләре этикеткалары, безгә логотипларын махсус күрсәтибез, чөнки аларның былай гына кибетләрдә таба алмаячаксыз. Булмый табып кибетләрдә күрсәгез дә, сез аны барыбер зур бәягә алачак. Бүген бездә уникаль бәя, уникаль шанс, акция. Бары тик шушы көндезге һәм кичке вообще кремнарын сатып алучыларга вообще шәп бәя. 19999 сум. Бары тик бүген генә. Телефоннар экранда күрсәтелгән, шалтыратыгыз һәм әлеге товар сезнеке булырга тиеш һәм сез матур чәч белән башкаларны сокландырырга тиеш.